Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алгатыба койбер темалар турында. Шолда кирүү машиналары ясаучылар Кытай корпорациясының акыллы заводын ачу тантанасында Татарстан президенты Рустам Минниханов катнашты. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. 63-нче микрорайонда беренче балалар бакчасы ачылды. Ул 340 балага исәпләнгән. Чолыга эш сәфәре белән Татарстан президенты Рустам Минниханов һәм Россия президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров килде. Алар катнашында Хайр Кытай корпорациясе индустрия паркы һәм кирүү машиналары заводы ачылды. Орыннан Лейсан Ханова сюжеты. Кытай корпорациясының индустрия паркында барлыгы 12 завод урын алачак. Алар көн күреш техникасы эшләү буенча махсуслашкан предприятиеләр. Бирдә алга таба телевизорлар, кухня җиһазлары, суыткыч камералар ясалачак. Ә бүген ачылган кирүү машиналары заводы проектның беренче карлыгачы дияргә була. Бирдә елына 500 мең берәмлек техника ясап чыгару күздә тотыла. Это большой проект в рамках российско-китайских наших отношений. Поэтому я хочу заверить, что и руководство республики, руководство города Новой Челны целиком полностью будет поддерживать все наши договоренности. У нас есть такой хайрлы сагатта, добрый час, добрый путь. Эшләребез уң булсын. Кытай Халык Республикасы белән сәүдә икътисади хезмәттәшлеге Татарстан өчен өстенлекле юнәлешләрдән санала. Завод һәм индустрия паркы ачылышы республикада Кытай һәм Россия арасындагы уникаль хезмәттәшлек үрнәге диде. Үз чыгышында Россия президентының вәкаләтле вәкиле. Открытие индустриального парка сегодня станет первой вехой на пути к запуску в России высокотехнологичного, соответствующего лучшим мировым стандартам производства бытовой электроники. Здесь уже действует учебный центр, планируется открытие собственного научно-исследовательского центра. Кирүү машиналары заводы кыска вакыт эчендә төзелде. Бүгенге көндә бирдә 350-гә якын кеше хезмәт куя. Миңа монда бик ошый. Бик яхшы. Якты монда чиста. Миңа бик ошый. Минем күңелемә бик якын, бик күңелемә ошый миңа монда. Заводка инвестициялар күләме 56 миллион долларны тәшкил итә. Бирдә эш процессы да, технологияләрдә автоматлаштырылган системада. Бу инде Кытай корпорациясының Чолдагы икенче заводы. Беренчесе суыткычлар ясау заводы 2016 елда ачылган иде. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан президенты Рустам Минниханов һәм вәкаләтле вәкил Игорь Комаров завод һәм индустрия паркы ачылышыннан тыш шәһәрдәге башка мөһим вакыйгаларны да игътибарсыз калдырмады. Социаль ипотека программасы буенча төзелгән һәм гаиләләрне кабул итүгә әзерләнүче 63-11 йортын карадылар. Яңа балалар бакчасын тантаналы ачуда катнаштылар. Сабантуй дип аталучы бу учреждение 63-нче микрорайонда сафка басты. Ул 340 балага исәпләнгән. 63-нче микрорайонда Сабантуй беренче балалар бакчасы. Аның төзелүен шәһәрдәшләр түземсезлек белән көтте. Тантаналы ачылышта Татарстан президенты Чаллыда яшьләр киләчәге өметле икәнен билгеләде. Бик матур балалар бакчасы, мәктәп төзелә. Бу елда 6 балалар бакчасы, бер мәктәп һәм юл эшләре, менә КамАЗның 50 еллыгына бик матур әзерлек бара. Яңа балалар бакчасы заманча җиһазландырылган. Нәниләр иминлеген тәэмин итүгә аеруча зур игътибар бирелгән. Территорияга бары тик электрон карта белән генә кирип була. Без бик шат үзебезнең шушы 63-нче районда садиклар ачылуын, үзебезнең балаларыбызны шушы яңа садикта кабул итәчәкләренә без бик шат. Монда бик матур, бик күңелле, бик солнечный шундый садиктан чыгасы килми. Сабантуй бакчасыннан кала шәһәрдә тагын 2 учреждение ачылды. Алар 20-нче һәм 22-нче комплексларда урын алган. Аларның һәрберсе 220 балага исәпләнгән. Мәрьям Файрушина, Лейсан Ханова, Валерия Новожилова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Qozanda WorldSkills hünari ustalık boyunca dünya çempionatı tamamlandı. Onda 63 ilden 1000'den artıq yaş profesional qatnaştı. Yarışlar 56 kompetensiya boyunca uzdı. Prototiplar yasau türünde altın medalini şəhərdaşыбыз Şolы егіті Ойдар Минеев яулады. Şoldan kelgen tağın 2 qatnaşuшы yuğarı ustalık üçün medaller bilen büleklendi. Alar barısı da Patashov ismindagi texnik külliyat studentlары. Ойдар бик болған малай, егет. Бик болған егет. Тұтынған үшін башлап ақырына қадар жеткереге тырыша. Бұл компетенция өзінің ішіне бик көп нәрсені ала. 3D печать. Анасының 3D моделирование. Чемпионат нәтижеләре буенча Россия җыелма командасы 2нче урында. Ватандашларыбыз барлыгы 14 алтын медаль яулады. 1нче урында Кытай командасы исәптә 16 алтын медаль. 3нче урында Корея, чираттагы чемпионат 2021 елда Кытайда узачак. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясы хезмәткәрләре һөнәри осталык буенча дөнья чемпионаты вакытында Казанда эшләде. Аларга хәрәкәт иминлеген һәм җәмәгать тәртибен саклау бурычы йөкләнде. Шолдан башкаларга барлыгы 32 хезмәткәр җибәрелгән иде. Бу 14 экипаж дигән сүз. Бүген алар шәһәргә кайтты. Инспекторларны, гаиләләре һәм хезмәттәшләре каршы алды. Идарә башлыгы Ради Кадиков сүзләренә караганда бурычны хезмәткәрләр 100% үтәгән. Аларга 30 августка кадәр ял итәргә мөмкинлек бирделәр. Шуннан соң инспекторлар яна хезмәт урыннарына кайтачак. 10 көн эшләдек шунда, 10 дней получается. Нарушителями объявляли. Все, вот, вернулись живы-здоровы к семьям, наконец-то. Шолыда Керәшен чиркәү төзелеше башланды. Ул Гостев һәм Жданов урамнары чатында Мәләкәс аръягында ачылачак. Чиркәү территориясе 70 сотый җирне алып тора, төп гыйбадәтханә 400-гә якын кешене сыйдыра алачак. Моннан тыш биредә хезмәткәрләр өчен йорт, чиркәү кибете һәм хуҗалык кирәк-яраклары өчен бина да булачак. Төзелеш игелекле кешеләр, ягънәчләр ярдәме белән алып барыла. Бу шактый катлаулы һәм озакка сузыла торган процесс ди Керәшен җәмгыяте җитәкчесе. Чиркәү төзелешенә волонтерлар да җәлеп ителә. Шәһәр әйтик тарафына җир бүлеп бирәнгә, матур җир, әйтик халыкка ошый торган җир. Шуңа күрә халыкны барсында шушы чиркәүне эшләрендә катнашырга чакырам. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән сау булыгыз. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах Пеплас всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2. Аттестационный пункт «Надежность» проводит аттестацию сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС, а также все виды контроля сварки и металлов. Телефон 70 76 20.